Дания күләмендә ковид пандемиясы таралу куркынычы сәбәпле башка шул исәптән яманшыш авыруларын дәвалауга да игътибар берникадәр кимеде кебек. Республика яманшыш авырулары диспансеры табиблары исә элеккеге режимда эшләүләрен куркыныч чирне башлангыч стадияда ачыклап дәвалауны паллиатив дәрәҗәдәге авыруларга хезмәт күрсәтүне уңышлы дәвам итте. Татарстан радиосының иртәнге эфиры яманшыш авыруларын дәвалаудагы яңалыкларга, паллиатив авыруларга ярдәм итү үзенчәлекләренә багышланды. Республика яманшыш авырулары диспансеры баш табиб урынбасары Илсур Шаймарданов тыңлаучыларның күп кенә сорауларына да җавап бирде. Шулар арасында яманшыш авыруыннан дәваланган кешеләргә ковидтан прививка ясатырга ярыймы? Дәвалау беткәннән соң 3 ай вакыт дәвамында вакцинация үткәрү тәкъдим ителми. Ул вакытта бу авыруларның иммунный җавап бирүе, иммун системасының җавап бирүе кирәк дәрәҗәдә булмаячак. Шуңа күрә аларга ул тәкъдим ителми. Бу вакытта инде 3 ай үткәннән соң, дәвалау беткәннән соң рецидивлар һәм метастазлар булмаган чакта прививканы ясарга кирәк. Шушы актив чорда булган кешеләргә, аларның окружениесендә булган кешеләргә, аларның янында яшәүчеләргә вакцинация ясарга кирәк. Шушы аларның булган кешеләр ясаган очракта инде аларны да саклап калу мөмкинлеге зураячак.